Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина сезне сәламлей. Атнаның беренче көне нинди вакыйгаларга бай булды, алга таба карагыз. Бүгеннән яңа законнар һәм кагыйдәләр гамәлгә керде. Бу үзгәрешләр шәһәрдәшләр тормышына ничек тәэсир итәчәк? Хәбәрчебез ачыклады. Онда 8 классын укыдым. 8 классны бетерә алмадым, сугыш башланды. Өлкәннәр декадасы дәвам итә. Безнең редакция хезмәткәрләре шат күңелле Сәкинә Зиядинова да кунакта булып кайтты. Кастинг түгел, грандиоз кастинг. Татар телен камил беләсеңме? Төрле чиракларда да югалып калмыйсыңмы? Күңел радиосы яшьләрне кастингка чакыра. Бүгеннән хезмәт хакын түләмәгән өчен штраф бәясе артты. ОСАГО полисларын бары тик 6 төсле кагазда гына бирәчәкләр. Мисырдан кайткан бәрәңге янәдән кибет киштәләрендә дә урын алачак. Октябрь аенда кертелгән үзгәрешләр шәһәрдәшләр тормышына ничек тәэсир итәчәк? Гүзәл Шихапова күзәтүендә. Бүгеннән гамәлгә кергән закон эш белән тәэмин итүчеләр өчен кырысланды. Хәзер хезмәт хакын түләмәгән өчен штраф күләме 10-20 мең сумга артты. Хезмәткәрләргә акчаны ай үткәч 15 көннән дә соңга калмыйча түләргә кирәк. Мисал өчен октябрьнең 15-нә кадәр шәһәрдәшләр сентябрь ае хезмәт хакын алырга тиеш. Законга үзгәрешләр хезмәткәрләрнең хокукын яклар өчен кертелде ди белгечләр. Әгәр бу шартлар үтәлмәсә, президент аппаратына мөрәҗәгать итәргә киңәш бирәләр. Предприниматель, либо все-таки это юрлицо, как правило, хочет минимально получить какое-то наказание. И вот юрлицы идут у нас на такие, скажем так, договоренности, когда штраф идет исключительно на должностное лицо. Как показывает практика, не всегда обращение в трудовую инспекцию дает какой-то результат. Поэтому я рекомендую обращаться в аппарат президента Российской Федерации. А там уже они распределят, кто ответственен за это, и вы уже гарантированно получите ответ на свой запрос. Хәзер Мисырдан яшелчә һәм җиләк җимешләр кайтарырга янәдән рөхсәт итәчәкләр. Исегезгә төшерәм, Россельхознадзор пирамидалар иленнән яшелчәләр һәм җиләкләр кайтаруны 22 сентябрьдә авыру таралу куркынычы булганга тыйды. Мисыр авыл хуҗалыгы белгечләре әлеге хаталарны төзәтү планын күрсәтте инде. Әмма шәһәрдәшләр ашыкмасалар да була дип саный. Мисал өчен Чаллының кеше күп ире торган базарларының берсендә чит ил бәрәңгесенә өстенлек бирмиләр. Не надо мне никакой импортной картошки, мне своей картошки хватит вот так вот. Хорошая картошка вон в Башкирии, в Удмуртии что-то ее мало. В основном, да, интересуется, но в основном Башкортостан хвалит все. Кәгазьчеләрне салымнан азат иттеләр. Алар бу өстенлеккә 2018 ел азагына кадәр ия. Депутатлар бу җитештерүчеләргә дә, экологиягә дә файда булыр дип саный. Ә менә ОСАГО полислары бланкларның төсе үзгәрү кемгә файдага булыр? 1 октябрьдан алар яңа үрнәктәге кәгазьдә бастырыла. Искеләре килешүнең срогы чыкканча гамәлдә булачак. Киләсе елның 1 январыннан барлык иминiyet компанияларда электрон полислар сатарга тиеш булачак. Бәлки бу чиратларны киметер дип өметләнә шәһәрдәшләр. Все время проблемы сейчас, вот как месяца 2 уже полиса. И очередь длинная стоит. Я вот с 9 сентября в очереди стою. Да, вот каждый день ходим отмечаться. Иначе никак. Записывались согласно очереди, по списку, как бы каждый день отмечаешься. И сегодня очередь подошла ко мне, вот подъехал застраховать свой автомобиль. Когда записывались? Записывался недели 3 назад. Ну, раз в год можно потерпеть ради спокойствия. Эш белән тәэмин итүче тоткарлаган хезмәт хакын штрафлар белән кайтаргач, ял турында да уйларга була. Өстәвенә хәзер Боливиягә визасыз очарга мөмкин. Октябрьдән Россия һәм Боливия арасында визасыз режим турында килешү төзелде. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Африка бизгәге Татарстанга да килеп җитте. Нурлат районының Сосновка авылында вирус таралу очрагы теркәлде. Авыру дуңгыз фермер хуҗалыгында була. Тиз арада авыл хуҗалыгы министрлыгында җыелыш уздырыла. Сосновкадагы барлык дуңгызларны яндыралар. Хәзер Нурлат районында куркыныч янаган 2 зона билгеләнгән. Беренче зонага Чуаш, Тимерлеге, Кирпечле, Рождественская, Елаур һәм Сосновка авыллары кертелде. Биредә тәүлек дәвамында ветеринарлар, полиция хезмәткәрләре кизү тора. Республикада Африка бизгәге таралмасын өчен барлык чаралар да күрелә. Авыру кешеләр өчен куркыныч түгел, әмма вирус дуңгыз организмына эләксә, ул 3-4 көн эчендә үлә. Шәһәрдә өлкәннәр декадасы дәвам итә. Шул уңайдан төрле чаралар уздырыла. Ялгыз яшәүче әби-бабайларга бүләкләр өләшәләр, 100нче дистәсен ваклаучылар 100 яшын тутырган әби-бабайларның хәлләрен белеп кайталар. Безнең хезмәттәшебез Арайнур Әгъләметдинов та күңеле белән һаман яшь булып калган шәһәрдәшебездә кунакта булды.
Сәкинә Зияддинова быел 93 яшенә күчкән, битләренә тормыш бизәкләре, йөзләрчә җыерчык кунган, күз тирәсендә бер гасырлык язмышы. Исәнләшеп хәл белешергә өлгермәдек, Сәкинә инде безгә хатирәләр тартмасыннан бер-бер артлы вакыйгалар тартып чыгара башлады. Иң авыр вакытлар сугыш чорлары. Сугыш вакытында бик рәхәт булмады инде. Магазинда бөтен әйбер бетте. Гел тимер генә калды. Тимер генә калды. Продуктлар кайта эвакуацияларга бирәләр. Эвакуацияларны бездә 2 генә семья булды. Шуларга гына бирәләр я. Сабын да юк. Юк, бер нәрсә дә юк. Бер гасырга якын гомер эчендә вакыйгалар телгәше дә калын. Сәкинә апаның гомер агачы, ботак тармаклары җиргә сыгылып тора. Арада күңелсезләре дә, күңеллеләре дә булган. 12 яшендә ул үзе әйтмешле чут тасала белмәгән килеш кибеткә эшкә кергән. Аннан соң сәүдә юнәлешендә тагын бик күп эшләгән. Яшьлегендә акушер булган чакларын күбрәк искә төшерә. Авыр да, кызыклы да, җаваплы да эш. Бер көндә җал юк. Җал синең җал көнендә хатыннар бәйли. Төннәр исәмле чак вакытта кимисен ятып китәләр. Бер мине вайсажидәсе Әлфира кызым. Шул 2 кеш кымындым шуны дип әйт алмыйча. Баланың башы кысылгач, үзем гүжирләп алдым, аны атка утыртып рәттәмә җибәрдек. 2 кеш баш кысылып ятты. Сәкинә кулына фотосурәтләр алгач тормышын тагын бер тапкыр күз уңыннан кичереп чыккандай була. Һәр сурәт ул ниндидер вакыйга, хис кичерешләр, узган тормыштан бер мизгел. Әбинең ире Кашаф бабай сугыш ветераны. Сурәтләргә карап яшь чаклары, танышкан чаклар искә төшә. Кызганыч Кашаф бабай 77 елда ук вафат була. Ветеранның тол хатыны буларак хөкүмәт Сәкинә бигә акча бүлеп биргән. Әстәгә фирула. Карәләр. 90 яшьлек карчык үз җиткереп керәмәсәң. Менә шушы өйне мин 90 яшьмдә җиткердем. 90 яшьмдә. 90 яшьлек карчык үз җиткерәмәсәң. Үзегезме? Үзегезнең Карәләр. Хөкүмәтебезгә рәхмәтем. Илемә ветеран акчасы биреләр 943 мең. Ул акча белән генә үз җиткереп булмаса, аңлай зөрүчен әнә шушы кызым булды. Сәкинә 4 бала анасы, улы улы Наил, кызлары Әлфира, Рәйхана, Илсияр. Бүген кызлары Рәйхана белән Әлфирә генә исәннәр. Әлфира апа һәрвакыт әнисе янында, аның терәге, аның булышчысы. 4нче кышыбызны чыгабыз инде. Менә бу өйне җиткердек. Әбине ул җиткергәннән соң инде әбине ташлап китеп булмый. Әби безнең мал-туар бик җырата инде ул. Бисейләр бик җырата ул. Тавыкларны иртән генә мин карыйм. Кичкелеккә әбиттән соң төштән соң уже әби карый. Оларга әнә әле чиләк белән кыяр утыра. Кыярын турый, помидорын турый. Көннән ничә мәртәбә ашата микән ул? Күрше псиләре бөтенесе бездә. Аларны ашата, аларны бик җырата. Концертларны инде телевизордан концертларны ул гәҗит килүгә галочкалар белән куеп чыга һәрберсен. Кайсын карарга, кайсын итәргә. Һәр минутын онытмый ул аны. Обязательно җигереп керә, урамда бакчада нәрсә эшләсә дә, җигереп керә, концерт башланды. Менә артистларны кайберләр мин дә онытып җибәрәм. Ул бөтенесен татар артистлары буламы, рус киноактерлары буламы? Барысында исендә буланың. 100-нче дистәсен ваклавына карамастан, Сәкинә әбинең зихене саф, дөньяга карашы якты. Юмор хисенә бай, шат күңелле, тик тормас, бар вакыйга үзенең фикере, киңәше бар. Сүз сайын Аллага шөкер, бәхетле картлык дип кабатлый. Мондый бәхетле картлык насип булган әби-бабайларыбыз шәһәребездә, районнарыбызда тагын да күбрәк булсын дип телисе кала. Райнур Әгъләметдинов, Алинар Султанов, Яңалыклар. Шолы ТВ телекомпаниясы өлкән буынны инде сентябрь азагыннан бирле котлый. Бүген безнең хезмәткәрләр картлар йортында булды. Биредә тәрбияләнүчеләргә наз, җылылык, игътибар һәм чәй өстәленә күчтәнәчләр бүләк ителде. Интернатта яшәүчеләр бүләкләрне шатланып кабул иттеләр. Челны ТВ является как раз одним из таких друзей для нас, для дома-интерната, для проживающих, которые ежегодно в декаду пожилого человека поздравляют наших проживающих и преподносят им подарки. Бу елларда Чаллыда 3000 дәнәдән артык агач һәм куак утыртылды. Республика буенча бердәм агач утырту көнен шәһәрдәшләр дә хуплады. Чаллының 7 районында яңа аллея барлыкка килде. Биләев проспекты буенча трамвай юллары янында башкарма комитет хезмәткәрләре карагай агачлары утыртты. Чаллы безнең булай да матур, яшел, ләкин аның һәр җирендә, шәһәр җирендә нәрсә генә булса да трамвай юлмавыл, агачма, электролиниясеме ул туза, ул ничәдер елдан соң шулык агачта, алар картая, алар инде үзләрен тотмый башлый, шуңа күрә алар ничәдер елдан соң алыштырылырга тиеш. Менә монда 2 ел элек без монда юкә агачлар иде, алар алынды, һәм менә бүген монда
лиственница ағашлары отыртылар. Көңіл радиосы татар тілін камил білген түрлі шырықларда да юғалып қалмай тұрған ешлерін ішке шақырам. 5 октябрда Шолы ТВ телевизия компаниясы бинасында кастинг узашақ. Ол күндізгі сағат 1-де башлана, әміне қойшан тамамланасы белгілі түгіл, чөнки телеушілер көп. Кандидатлар 18 яштан 35 яшкәче булырга тиеш, бәйге барышында оларға бәяне тәҗрибәле жюри бирәчәк. Сораулар булса, белешмәләр өчен телефон 54 38 64. Бүгінгі амнашлар, мен сіздің білен сау болашам, кишләрігіз емен өтсін, сау болас. Крылатый. Вот где сказочная выгода. Квартиры в Крылатом. Звоните. 22 октября в 19:00 в концертном зале Сары Садыковой выступает Оренбургский государственный академический русский народный хор. Телефон для справок 34 40 64. В корпорации «Центр» за цены ручаемся. А если найдете дешевле, снизим цену. Линия контроля сервиса 8 800 100 ровно 3000.